Җәйге көн. Өстәл янында бер сабый ян тәрәзә каршысында иртәге дәресен карый. Чын күңел берлән укый ул. Кат-кат әйтеп һәр сүзен. Бик озаксында утырды, бер дә алмастан күзен. Шул чагында бу сабыйны чакыра тышка кояш. И сабый ди, әйдә тышка, ташла дәресен күңлең ач. Җитте ди, бик күп тырыштым, торма бер җирдә һаман. Чыкшы тышка, нинди якты, нинди шәп уйнар заман. Бу кояштың сүзенә каршы җавабында бала. Тукта, сабый, уйнамыйм, ди, уйнасам дәресем кала. Көн узын ич, уеным, мин һаман вакытын табам. Чыкмамам ташка уенга, булмыйча дәресен табам. Ул шулай дип кимчелек бирми, укыга дәресенә, бик каты ихлас белән чынлап ябышты дәресенә. Эш туенда шул заман